Әгъүзу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Рамазан аенда без тырышабыз күбрәк Коръән укырга. Һәм Коръәнне гадәттә без укыйбыз гарәп телендә, гадәттә тиз-тиз генә, күбрәк савап алыр өчен һәм инде Рамазан ае буена Коръәнне укып бетерер өчен. Ләкин Коръәнебезнең укуына караганда, әлбәттә, мәгънәсе дә безгә бик мөһим. Һәм шушы Коръәннең мәгънәсенә игътибар итсәк әгәр дә, анда, әлбәттә, бик тирән, бик мәгънәле сүзләр бар. Әгәр дә ул тирән мәгънәле булмаса, Аллаһның сүзләре булмас иде. Әгәр дә ул менә шушылай өстәл өстендә ятып укыр өчен генә булсалар. Ләкин аның Коръәннең могҗизасы бүгенге көндә яңа яктан ачылды. Шушы мәгънәле сүзләрнең яңа ягы ачылды. Нинди ягы? Фәнни могҗизалар. Коръәндә булган фәнни могҗиза. Коръәннең бик күп могҗизасы бар. Анда бар саннар могҗизасы, анда бар тел ягыннан булган могҗизасы, ә бар фән ягыннан булган могҗизасы. Мәсәлән, Коръәни Кәримдә фәннең төрле өлкәләреннән төрле аңлатмалар, ачышлар әйтелә. Шушы ачышларның иң зурысларының берсе дип әйтик инде, иң популяр булганы, зурысы түгел, бәлки иң популяр булганы, Ул да булса, мәсәлән, без беләбез Жак Ив Кусто дигән кешене, бу француз океанологы, ул инде диңгезләрне гизеп, шушы диңгез тормышын, диңгез хайваннарын өйрәнгән кеше. Ул шундый бер ачыш ясый. Бар ди ике диңгез ди, килеп кушылалар ди. Ләкин ике диңгез очрашкан урында аларның сулары кушылмый. Бер ягында бер төрле су, микроэлементлар белән, икенче ягында икенче төрле су, микроэлементлар белән ди. Ул су берсе төче була, берсе инде тозлы була. Бу э, феноменны хәзер күрергә була, интернеттан табырга була. Күп сәяхәтчеләр э, моны инде безгә аңлаттылар, сөйләделәр, шулай бит. Хәзер инде ул безгә гаҗәп әйбер түгел. Әмма ул заманда ул гаҗәп иде, чөнки әле аны барып күргән кеше юк иде. Инде хәзер шушы ачышны ясаганнан соң, аның белән бергә булган, ну, сөйләүләргә караганда инде күпме дөрестер, аның белән бергә булган бер Йемен гарәбе Коръәнне ачып күрсәтә. Сез ди ачыш ясадыгыз ди. Әмма бу ачыш Коръәндә 1400 ел элек инде әйтелгән иде ди. Һәм дә Коръәндә чыннан да бар, Рахман сүрәсендә бар. Бисмиллаһ рахманир рахим. Мараҗал бахрайни ялтакиян. Бәйнәһүмә бәрзәхул ла ябгыян. Ике су очрашыр ди, әмма кушылмас. Аларның арасында күренми торган пәрдә бар диелә. Коръәни Кәримдә. 1400 ел элек. Бу җирне күргән кеше юк ул вакытта. Ни пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ни бер гарәпнең дә әле анда барып күргәне юк бу сузларны. Һәм дә инде шушы ачыштан соң, кайбер мәгълүматларга караганда, ул ислам дине кабул итә. Жак Ив Кусто. Чыннан да ислам дине хак дин, бу могҗиза икән ди. Чөнки кеше моны язып калдыра алмас иде ди. Әле генә ачтык бит без моны ди. Димәк, моны Аллаһы Тәгалә язган, Аллаһы Тәгалә әйткән, ул белүче ди. Ә кайбер мәгълүматларга караганда, мәсәлән, аның малае әйтә, ул ислам динен кабул итмәде, ул үз динендә калды ди. Аллаһу әгъләм, Аллаһ белүче. Әмма Коръәндә, әлбәттә, бик күп башка могҗизалар да. Кешенең ана карнында булган, мәсәлән, үсеше. Аның эмбрион халәтеннән, яралгы халәтеннән инде сөяк, тиреләре барлыкка килгәнче, Аллаһы Тәгалә шушы этапларны безгә аңлатып күрсәтә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Хуликал инсану мин галак. Кеше барлыкка килгән ди, бер оешкан каннан ди. Оешкан кан ул яралгы, ул эмбрион. Аның сүзе төгәл итеп әйтелә. Гарәпләргә дә аңлашылсын өчен һәм бүгенге көндәге фәнгә дә туры килсен өчен. Бик төгәл әйтелгән сүзләр, бернинди каршылыксыз. Хәтта шушы эмбрионны караган вакытта да, үсешен караганда да Коръәнгә ул туры килә. Башта ул ди галяк, оешкан кан булыр ди. Аннан соң ул булыр мудга, ит кисәге ди. Аннан соң шушы сөяккә ит үсәр ди. Өч этап белән Аллаһ Тәгалә безгә адәм баласының үсешен тасвирлап күрсәтә. Һәм бу өч этап вакытлары белән әйтелә. Беренчесе булыр 40 көн, икенчесе булыр 40 көн, өченчесе булыр 40 көн, 120 көн. 120 көннән соң җан иңгә ди кешегә ди, 4 айдан соң. Һәм 4 айлык яралгы бүгенге көндә инде исән тере кеше булып санала. Галимнәр расладылар, 4 айда бала исән булып санала. Уйлый башлый һәм аны инде кеше дип, исән кеше дип әйтә алалар. Үзе булмаган чорда моны ничек белеп булыр иде? Берничек тә белеп булмас иде. Шулай ук адәм баласының 6 айлык срок ана карнында йөрү минималь срок икәнен дә безгә Коръән әйтә. Гали радыяллаһу ганһу Коръәннән шулай дип чыгара. Ул әйтә, бала Коръәндә әйтелә, бала анасының сөтен имәргә тиеш 2 ел ди. 2 ел 24 ай. Һәм Аллаһы Тәгалә әйтә, ана карнында йөрү белән имү вакыты 30 ай ди. Димәк, 24 айны 30-дан алсак, ана карнында 6 ай килеп чыга. Ә бит гадәттә 9 ай йөрергә тиеш ана карнында бала. Нишләп 6 ай? 6 айны Аллаһ Тәгалә минимум дип куя. Әле бу минимумны элек белмиләр иде, чөнки 6 айлык бала туса, аны саклап кала алмыйлар иде. Бүгенге көндә 6 айлык баланы саклап кала алалар, махсус инкубаторда дип әйтик инде. Элек 7 айлыктан саклап кала алалар иде, әмма 6 айлык юк иде. Әмма 6 айдан да әзрәк булса, ул бала яшәми. Ул әле, димәк, үсеш аның тәмамланмаган. Шуңа күрә ул үлә, андый бала. Моны Коръән әйтеп калдырган безгә. Коръән әйтеп калдыра безгә космос могҗизалары турында. Коръән әйтеп калдыра безгә йолдызлар турында. Бернинди каршылыксыз. Коръән безгә әйтә, күк баганада тормый ди. Ә элеккеге вакытта әле Колумб вакытында, Христофор Колумб вакытында ул э, Индиягә барырга дип сәяхәтен әзерләнә. Аңа әйтәләр, син Индиягә барып җитә алмыйсың ди, дөнья бетәчәк ди. Дөнья бетәчәк ди. Син дөньяның теге ягына тәгәрәп чыгып китәчәксең. Ул урында һава белән җир тоташкан ди. Син анда барып җитә алмыйсың ди. Барып җитсәң дә һавага барып терәләсең диләр аңа. Христофор Колумб вакыты 15 гасыр. Ә 1400 ел элек Аллаһ Тәгалә әйтә, һава белән җир тоташмый һәм һаваны багана да тотмый ди. Моны кем белгән? Кем ул вакытта сәяхәт кылган, җир тирәли әйләнгән? Беркем әйләнмәгән. Бу фәнни могҗиза. Шулай ук Коръәни Кәримдә Коръәни Кәримгә нигезләнеп исәп-хисап ясаучы Самарканд галимнәре инде 10 гасырда ук әйтәләр. Җир шары түгәрәк, Җир шарының массасын әйтеп бирәләр һәм җир шарында ничә материк барлыгын әйтәләр. Алар әйтә, кимендә 5 материк булырга тиеш диләр. Коръән хәдисләргә нигезләнеп чыгарылган менә шушы нәтиҗәләр. Һәм бик күп, бик күп, аның санап бетерерлек түгел. Анда таулар турында әйтелгән сүзләр, анда бөҗәкләр турында әйтелгән сүзләр, хайваннар турында, үрмәкүч турында, умарталар турында, кырмыскалар турында әйтелгән сүзләр. Анда бик күп мәгълүмат фәнни яктан. Без моңа гаҗәпләнәбез бүгенге көндә. Шаккатабыз. Ничек инде ул 1400 ел элек шулай төгәл әйтелде икән дип. Ә сәбәбе бик гади. Аллаһы Тәгаләнең сүзе. Һәм без моны кабул итеп, бары тик иман китерәсе генә кала. Әмма күп кешеләр шаккатып тыңлыйлар да, күңелләрендә аларның бер нәрсә дә селкенми. Ни кызганыч, гарәпләр шушы фәнни могҗизаларны белмәсәләр дә элек, барыбер Аллаһның сүзен кабул итеп иман китерәләр иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзе дә фәнни яктан бу сүрәләрне, бу сүзләрне аңлатып калдырмаса да, ул безгә аның Аллаһ сүзе икәнен әйтеп калдырган иде. Менә бу безнең өчен бүгенге көндә ул ачышлар, ул фәнни могҗизалар. Инде күрегез, сезгә бит күрсәтелгән, уйлагыз диелә. Инде шуларны күреп тә, иман китермәсәк, без кем булыр идек? Вәссәламу галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.